Тапшырының алдагы котлау сәламен без Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Юсупова Эльвира Равиловна каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны апасы Равилә, абыйсы Набиулла, балалары Марат һәм Юлия, Венера һәм Фәнис балалары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 35 яшь. Бу саннан кадерлебез нишләптер күпләре куркыбрак куялар. Ләкин син төрле юк барга ышанмый яшә. Бу бит хатын-кыз өчен бик күркәм гомер мәле. 35 яшеңдә синең яныңда буйга үсеп җиткән татлы алмаларың бар. Әйләнеп карасаң, яраткан эшеңдә дә җитәрлек биеклекләр алынган. Кызым шикелле бик кадерле булган, сөекле сеңелем, якыныбыз. Еллар саны өстәлсә дә, синең бер генә дә матурлыгың үзгәрми. Киресенчә, саннар синең файдаңа гына эшли сыман. 18 яшьтәге кыздай гүзәл, позитив, актив энергиялы син. Кайчанда кәефеңне төшереп, авырлыклар алдында сынып калмыйсың. Без бу ягыңа синең сыкланабыз, күзләребез генә тимәсен. Үзеңнең тормыш биеклегеңнән, тәҗрибәңнән чыгып, син өлкәннәргә дә киңәш бирә аласың. Бар көчеңне куеп, үрнәк буларак балаларыңны матур тәрбияләп үстереп киләсең. Раббым, алда да сиңа шундый булып калырлык нык саулыгын бирсен. Бер нинди бәла-казалар да сине эзләп тапмасын. Безнең дугаларыбыз саклап яшәтсен иде сине. Барыбыз да сеңелем сине үз көенчә яратабыз. Һәр вакыт кунакка килгәнегезне бәйрәм итеп көтеп алам. Якыннарың өчен син бик кадерле кардәш. Уртак сүз, матур тел табып, әрләшмичә яши алуың сокландыра. Рәхмәт бер кайчан да онытмыйча. Вакытың чыккан сайын хәлләребезне белеп яшәгәнең өчен. Нинди генә авыр көннәрең тормышыңда булмасын, син ялгыз түгел. Сине яраткан, хөрмәт иткән һәм кирәк чакта ярдәм кулы сузып, килеп җитә алучы без якыннарың бар. 35 тулды сеңремә, ышанмыймын үзем дә. Мактап бүген чыгар өчен җитмәс сыман сүзем дә. Салмак кына басып йөри, сайлап кына сүз йөртә. Шундый сеңелең булган чакта яшәүләргә ни җитә. Үзе дә күптән әни ул, шуңа йөрәк шатлана. Балаларын күргән сайын сөеклем канатлана. Теләгем бер бәхетең булсын, ярат та, яратыл да. Хатын-кыз бәхете булсын тормышыңның алдында. Котлы булсын юбилеең, бездән теләк кабул ит. Туганнар белән бергәләп 100 яшеңә кадәр җит. Хөрмәтле Эльвира Равиловна, без дә ихластан шушы матур теләкләргә кушылып бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlədirəsin. Siyən yarın balaların kirək sina dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlədirəsin.
тәмле, bir табынында ашлар бигрәк тәмле. Һәр вакытта